Geçtiğimiz sembagizde Tatar ballarına benim şunu etesip ki Kişkineden kitaplar okup biz idi. Biz buna mesela kitapxanadan qaytып kirmeydik. Men 8 klassını tamamlaganda bizim şaxtı ona zor kitapxana bolsa da oldu. Andağı kitaplarını okup bitirip yazgan edim endi. Qalın romanlarını okuydur. Mirsa Mir, Şeyh Manur eserlerin hemmene şulay etip көңілге матурлык жыйылган. Kitapны укыган бала бик матур көңілле, матур жанлы бала. Чөнки китапны кулгатты укудан да рахат нәрсә юк. Анда китапның типографиясе, теге кагаз исе, андан соң кайта укый аласың, укып барасың, дан кайтып укыйсың. Ул үзе бер ләззәт. Менә мен бүгенге балаларны карыйм да шуңа берим. Алар күбрәк интернетта, компьютер тирәсендә шулалар. Ләкин бит компьютерда язган әсәр ул башка. Күзләр арый, муеннар арый, сәламәтлеккә бик зарар килә. Мен үзем дә мәсәлән бер кашанда компьютерда утырып, компьютер янында утырып язып утырганым юк. Ул миңа кирәкмәде. Мен рәхәтләнеп ручка белән кагазга язам, аннан соң шуны машинкада бастырам. Кат-кат. Бу үзенә бер ләззәт. Чөнки язучының күңел җылысы турыдан-туры кагазга сиңә. Шулай белән кыйбат язылган әсәрләр һәм менә балаларга да шуны кабатлап әйтәм, үзегезнең сәламәтлегегез турында уйласагыз иде, рухи матурлыгыгыз турында уйласагыз иде. Хәзер кичкенә бер шигырь укып битәм сезгә. Бүген алсу җилләр тамырлары сибеп китте тәрәзгә. Урыннан тора алмый яттым әле беразга. Нәрсәдер шаш-шыр итә. Әй истәре, искә төшерә иде бер пешкән киштән. Тордым, чыктым кухняга, кабыр шулай шырылдап табага төшә икән. Китер-китер-китер кыймаклар пешә икән. Миңа карап елмая матур изләбием, сөргегә кулын сөртә, ак яулыкланым. Юан, чистап тишеңне матур итеп киен ди. Бүген татар бәйрәме, гает көне бүген ди. Йөгердем юңгышка. Мин бәләкәй татарга, ярамый мондай көне тәмләп йоклап ятырга. Һәммәгезгә бәхет телим, бәхетле булыгыз. Китап укысагыз, бик матур кешеләр булырсыз. Китап укып, чөнки татар балалары булып үссәгез иде.